Исәнмесез, хөрмәтле таңшаучылар, эфирда атна яңалыклары тапшыруы сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина. Әлмәттә республиканың яшь геологлар арасындагы Ачык кыр олимпиадасы тәмамланды. Ярышта барлыгы Татарстанның төрле почмагыннан җыелган 290 бала катнашты. Араларында Кырым, Казакстан Республикасыннан килгән яшь геологлар да бар иде. Олимпиадада геологик ярышлар, геологик конкурслар һәм мәдәни чаралар үткәрү күздә тотылды. Геология ярышлары яшь геологларның геологияның төрле бүлекләре буенча белемнәрен бәяләү өчен уздырыла. Олимпиадада җиңүчеләр гомум команда һәм шәхси зачетларда билгеләнә. Олимпиада үткәрү чорында коронавирус инфекциясы таралуны кисәтү һәм саклык чаралары күрелде. Татарстанда балалар геологик хәрәкәтенә зур игътибар бирелә. Ул 40 елдан артык гамәлдә. Хәзерге вакытта республиканың яшь геологлар җыелма командасы Россиянең иң яхшы командаларының беренче өчлегенә керә. Бәйгедә катнашучылар төрле катлаулы сынаулар аша узды. Команда зачетында Әлмәтнең Дивон командасы җиңү яулады. Икенче урын Казан, өченче урын Түбән Кама командаларында. Олимпиада нәтиҗәләре буенча 10-нчы Бөтен Россия Ачык кыр олимпиадасында катнашу өчен Татарстанның җыелма командасы тупланачак. Бөтен Россия олимпиадасы Төмәндә 30 июльдән 10 августка кадәр узачак. 12 июльдән 20 августка кадәр Татарстан буенча хезмәтне саклау айлыгы уза. Дәүләт техник күзәтчелек идарәсенең район инспекторлары Татарстан Республикасы агрокомплекслары һәм авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре буенча уртак рейдлар уздыралар. 12 июльдән 2021 елгы уңышны җыеп алу чорында хезмәтне саклау һәм имин җитештерү таләпләрен үтәү турында иминлек айлыгы үткәрү турында карар кабул ителде. Айлык барлык техниканың сыйфатлы каралуына тикшерү уздыруга, урып җыю чорында техниканың сакланышын һәм имин кулланылуын тәэмин итүгә юнәлдерелгән. Шулай ук медицина тикшерүләре үткәрүне, урып җыюда эшләүче хезмәткәрләрне махсус кием, махсус аяк киеме һәм башка индивидуаль саклану чаралары белән тәэмин итүне оештыру планлаштырыла. 2035 ил күләм технологик инициатива университеты теләге булган һәркемне ясалма интеллект программасы буенча белем алырга чакыра. Программа 2035 университеты тарафыннан әйдәп баручы IT-компаниялар белән берлектә эшләнгән. Уку барышында сез ясалма интеллект технологиясы нигезләре һәм мөмкинлекләре, эшкуарлык үсешендә ясалма интеллект сервисларын, платформа һәм системасын куллану турында беләчәксез. Шулай ук Россиянең әйдәп баручы IT-компаниялары кейсларында шишеп карый алачаксыз. Уку нәтиҗәләре буенча тыңлаучылар 2035 университеты тарафыннан бирелгән ясалма интеллект тармагы белгече дигән цифрлы сертификатка ия булачак. Уку өчен Татарстан Республикасы экология һәм табигать ресурслары министрлыгы сайтында яңалыклар лентасындагы язмада урнаштырылган сылтама буенча узарга кирәк. Бөтен дөнья мөселманнары ислам динендәге иң зур бәйрәмнәрнең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үттеләр. Әлмәттә бәйрәм чаралары иртәнге 4-тә изге Коръән укудан башланды. Шәһәрнең үзәк мәчетен төзекләндерү сәбәпле Коръән уку һәм дуга кылу беренче тапкыр ачык һавада Ална стадионының футбол кырында узды. Дистанция һәм барлык куркынычсызлык чаралары сакланды. Мөселманнарны Әлмәт районы имам мөхтәсибе вазифаларын башкаручы Исмагыйль хәзрәт Сунгатуллин һәм Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов тәбрикләде. Котлау сүзләреннән соң Әлмәт районы имам мөхтәсибе вазифаларын башкаручы Исмагыйль хәзрәт Сунгатуллин вәгазь сөйләде. Соңыннан гаит намазы укылды. Аннан соң барлык теләүчеләр корбан чалуга кереште. Корбан чалуның махсуслаштырылган мәйданчыгында Әлмәт ислам мәдрәсәсе студентлары өчен ит кабул итү палаткасы да оештырылган иде. Республика районнарыннан терлек чалу өчен ветеринария контролен узган 1500-дән артык сарык кайтарылган иде. Бәйрәм чаралары шәһәр паркында дәвам итте. Монда Әлмәт мөхтәсибәте ял һәм мәдәният паркы Ансар хәйрия фондлары ярдәме белән бәйрәм программасы оештырылды. Кунакларны пылау белән сыйладылар, аттракционнарга билетлар уйнатылды. Балалар өчен төрле күңел ачу программасы оештырылган иде. Ислам дөньясында иң зур бәйрәм Корбан гаетен Азнакай районында яшәүче мөселман халкы зурлап билгеләп үтте. Бу хакта тулырак Илмира Шәрифуллина дәвам итәр.
3 көн дәвамында барган бу изге бәйрәмдә Аллаһ ризалыгы өчен корбан чалына. Мохтаҗларга игелек, ярдәм, игътибар күрсәтүдән күңелләр тагында сафланып кала. Быел да Корбан гаете Азнакай шәһәренең Ак мәчетендә иртәнге намазны уку белән башланып китте. Мөхтәсиб Азат хәзрәт Талибуллин мәчеткә килгән дин кардәшләрне бәйрәм белән тәбрикләп, дуга, аятьләр аша иманнарыбызны тагында ныгытырга чакырды. Аллаһ Таала шушы көннәребездәге кылган изгелекләребезне, биргән садакатларны, чалган корбаннарыбызны кабул әйләсен. Һәм дә гаиләләребезгә, тормышларыбызга бәрәкәт насыйп әйләсен. Барыбызда Аллаһ Таала инде шушы кушканнарын үтәп, дигән тылып яшәргә наклы иман, тәвфиқ һәм истиқаматлар Аллаһ Таала насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бәйрәмгә җыйналган халыкны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин котлады. Ул бәйрәмнең асылыбызга кайту, ата-бабалар гореф-гадәтләрен яңарту, изге гамәлләр эшләүче булуын әйтеп узды һәм аларның һәр мөселманның изге бурычы булуын ассызыклады. Шулай бердәм буларга кирәк, бер-беребезне хөрмәт итеп, матур гына яшәргә язсын. Шалган корбаннарыбыз кабул булсын, укыган дугаларыбыз кабул булсын. Менә шушы изге көнне, изге бәйрәм, Корбан бәйрәмендә барлык азнакайларга инде сәламәтлек телисе килә, уңышта телисе килә. Шулай бер-беребезне хөрмәт итеп, ярдәмләшеп, изгелек кылып, исән-сау гына, матур гына яшәргә язсын. Татнефтьнең генераль директоры урынбасары Азат Ягафаров райондашларына котлау сүзләрен, изге теләкләрен җиткерде. Хотел бы поздравить Барлык азнакайлыларны да шушы изге бәйрәм белән тәбриклисем килә. Мондый бәйрәмнәрне уздыру әлбәттә бик матур күренеш. Безнең барыбызны да берләштерә торган бәйрәм бу. Күркәм йолаларыбызның киләчәк буыннарга, балаларыбызга да җиткерергә кирәк дип уйлыйм. Бүгенге бәйрәм белән котлап барлык Азнакай халкына, аларның гаиләләренә иминлек, сәламәтлек телим. Борынгыдан килгән гадәт буенча гает намазыннан соң корбан чалынды. Шунысы куанычлы, корбан чалдыручылар арасында яшьләр дә бихисап иде. Корбан гаете изге эшләребез белән Раббыбызга якынаю бәйрәме. Меңнәрчә куллар күккә күтәрелеп, изге дугалар яңгырап торган бөек көн бу. Бу зур мәҗлесне үткәрү өчен район башлыгы һәм аның ярдәмчеләре исеменнән 2 сыер корбан итеп чалынды. Корбан бәйрәме район мәчетләрендә дә дәвам итә. Бу изге бәйрәм һәр йортка сафлык, нур, күңел көрлеге алып керсен. Корбан бәйрәмен Бөгелмәдә ничек уздырдылар? Моның турында Айгөл Шәрәфиева репортажы. Бүген безнең Корбан бәйрәме, шуңа күрә җәмәгатьнең олысы да, кечесе дә мәчеткә ашыга. Монда Роспотребнадзор таләпләрен үтиләр, шуңа күрә барлык кешегә дә мәчет эчендә урын җитмәде. Инде җитмәгән кешеләр намазны урамда укый. Бәйрәм намазы алдыннан барлык мөселманнарны район имам мөхтәсибе Рамил хәзрәт Хөснетдинов тәбрикләде. Ул бөгелмәләрне Корбан бәйрәме белән котлады. Аллаһ субхана ва тааля үзебезгә зур фурсат бирде, ирешергә шундый күркәм көнгә. Алхамдулиллах, милости Всевышнего Аллаха, мы достигли 10 дня месяца Зулхиджа. Шәһәр башлыгы Ленар Закиров исеменнән котлау сүзләрен аның урынбасары Фәнис Мөхәммәтов җиткерде. İslam dininde böyle belirtileri saklıyoruz. Şuna göre şalvan kurbanlarımız özellikle aralarında kabul olsun. Barazlıklarda bir suratmen, insanların sağlığı, şibiye belirti, beylemleri barazında. Бәйрәмнең мәгънәсе Аллаһка якынаю, аңа иман китерү булып тора. Традиция буенча Корбан гаете көннәрендә дин юлындагы кешеләр ярату һәм шәфкатьлелек күрсәтергә, мохтаҗларга ярдәм итәргә тиеш. Шушыны күздә тотып, Рәзинә Хәмидуллина әтисенең 94 яшьлек апасы исеменнән корбан чалырга килгән. Зуранинең Зуранигә багышлап килдек инде. Зуранҗи бәрде. Дулкынандырын беренче мәртәбә. Корбан чалырга килүчеләр бәйрәм көне алдындагы төнне дугада үткәргән, Коръән укыган, Аллаһтан гафу үтенгән. Бу мөселманнарның төп бурычы. Бәйрәм алдыннан укылган дугалар кабул була ди алар. безусловно, душевное умиротворение, удовольствие. Без бирегә үзебез өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен килдек. Ул барлык эшләребезне, корбаннарыбызны кабул итсен иде. Чтобы он был доволен нашими деяниями. Корбан итеп чалына торган хайванның ите 3кә бүленә. Берсе корбан чалучыга бирелә, икенчесеннән аш пешерәләр, бер өлеше мохтаҗларга өләшенә. 2 şartı. Anları şalgaç 3 нәрсәгә бүләбез. Bir de 3'ünü үзенә калдырасın, bir de 3'ünü туганнар белән аралашып
һәм бердә үшене мөхтаҗ кешеләргә таратабыз. Мөселманнар өчен әлеге бәйрәм көнкүрешенең аерылгысыз бер өлеше. Ул гасырлар дәвамында үткәрелеп килә. Шул вакыт эчендә аның асылы үзгәрмәгән. Рафаэль Галиуллин курбан чалуны елда уздырабыз дип сөйли. У меня 3 дочки. 3 кызым бар. Быел улы кызым өчен курбан чалдырабыз. Шулай рәткә салып барысы өчен дә чалдырып чыгарбыз инде. Аннары оныклар өчен курбан чалырбыз. Барлык бөлмәлеләргә Аллаһ сәламәтлек бирсен, пандемияны җиңәргә язсын. Пандемию. Әлмәттә беренче тапкыр Татарстанның көньяк-көнчыгыш башкаласы халкы һәм кунаклары өчен Лидия һәм Анастасия Илюшкиннар җитәкчелегендәге Ренессанс камера оркестрының Әлмәт күге астында дигән программасы узды. Бу кичтә ачык һавада музыкантлар тыңлаучыларга Татарстанның танылган композиторлары язган көйләрне бүләк иттеләр. Шулай ук дөнья классик музыкасы шедеврлары да яңгырады. Гадәттә, мондый концертларда иң яхшы дирижерлар, җырчылар һәм музыкантлар катнаша. Ренессанс оркестры Татнефть компаниясе ярдәм белән үткәрелә торган шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында Әлмәттә чыгыш ясады. Әлеге проектның һәрбер чарасының программасы уникаль дип әйтсәң була. Атна сайын яңа программа әзерләнә. Проектның төп максаты шәһәрдә актив мәдәни мөхитне үстерү һәм әлмәтләрнең үзләрен һәвәскәр һәм профессиональ сәнгать коллективларын, язучыларны, шагыйрьләрне, рәссамнарны, биючеләрне, җырчыларны, театр артистларын иҗатка тарту. Әлмәтләрнең чараларга теләп килүләре проектның уңышлы булганын күрсәтә. Ренессанс оркестры Каракүз скверында атна сайын чыгыш ясаячак дип көтелә. Проектның афишаларын күзәтеп барыгыз. Актүбә спорт мәктәбендә Татнефть компаниясының җәйге кубогына конкурс буенча ярышлар узды. Әлеге чара хакында хәбәрчебез Илмира Шерифуллина сюжетында. Актүбә бистәсенең ат спорты мәктәбендә Татнефть җәмгыятенең җәйге кубогына ярышлар бара. Бирегә спортны хөрмәт иткән, атларны яраткан һәркем җыйналды. Әйдәгез, ярышларны карыйк. Актүбә атлы спорт мәктәбе Азнакай районының экологик яктан чиста җирлегендә урнашкан. Мәктәп балалар һәм яшүсмерләрнең ат спорты белән шөгыльләнү базасы гына түгел, республика халкының һәм кунакларының яраткан ял итү урыны да булып тора. Ярышлар Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгышында ат спортын һәм ат үрчетүне үстерү программасын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Бүгенге тантананың мактаулы кунаклары Татнефть җәмгыяте генераль директорының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин булды. Ярышлар ат спортын үстерү, иң көчле спортчыларны һәм атларны ачыклау, спорт осталыгын һәм сәламәт яшәү рәвешен арттыру максатыннан үткәрелә. Тантананы ачып район җитәкчесе Марсель Шайдуллин барлык халыкны шушы бәйрәм белән тәбрикләде. Районда ат спортын үстерүдә зур ярдәме өчен Татнефть компаниясенә шәхсән Наил Мәгановка зур рәхмәт сүзләрен җиткерде. Чынлап та шундый искиткеч зур һәм кирәкле конно-спортивный манеж төзелде. Бу инде бер шәһәрдә дә, бер районда да мондый комплекслар юк ул вакытта. Һәм инде шундый олы зур турнирлар үткәрәләр. Чынлап та балалар шушы ат ярышларын бик тә яраталар. Әтиәниләре белән, балалары белән, туганнары белән киләләр. Һәм бүген чынлап та менә бик матур күрсәткечләр. Азнакайдан да киләләр монда, Әлмәттән дә, Карабаштан да, Җәлил поселогыннан киләләр. Һәм 50-дән артык бала шөгыльләнә. Һәм күреп торасыз, инде яхшы күрсәткечләр. Шуңа күрә ат спортын яраталар. Сабан туйларда күрәбез бит инде ничек күпме халык, күпме кеше килә шушы ат чабышын карарга. Элек-электән инде шушы Азнакай районында, Татарстанда ат чабышына, ат ярышларына бик зур игътибар бирелгән. Хәзер менә Татнефть җитәкчеләре дә, Татнефть оешмасының җитәкчеләре дә бик күп акчалата да бүлеп бирәләр, һәм яңа атлар алына, шундый спорт комплекслар төзелә. Шуңа күрә бөтен мөмкинлекләр, бөтен уңайлыклар бар безгә ат ярышлары. Шулай бик олы зур дәрәҗәдә үтә. Шуңа күрә без инде бик зур рәхмәтле. Шулай ук Рөстәм Мөхәммәдиев чарада катнашучыларны сәламләп, Татнефть җәмгыятенең республикада ат спортын үстерүгә зур өлеш кертүен билгеләп узды. Хороший комплекс здесь создан, значит. Вот. Биредә бик яхшы комплекс төзелгән. Бистәдә ат спортын яраталар. Балалар бик теләп шөгыльләнә. Шуңа күрә дә Татнефть җәмгыятенең ярдәме урынлы дип саныйм. Актүбә ат спорт мәктәбе күп кенә танылган спортчылар, Татарстан, Россия чемпионнарын тәрбияли. Бүгенге көндә биредә 50 бала шөгыльләнә. Вот этих соревнований
Бүген бездә Татнефтьнең җәйге кубогы өчен конкурс буенча ярышлар уза. Мондый чараларның максаты халыкта ат спортына мәхәббәт уяту. Татнефть җәмгыяте ат спортын үстерү өчен безнең бистәгә бик зур ярдәм күрсәтә. Бөтен Россия категорияле баш хөкемдар Галина Ипатова катнашу бу чараның дәрәҗәсен тагын да күтәрде. Конкурс буенча ярышта Бөгелмә, Әлмәт, Ярчаллы, Нырлат, Кишучат, Актүбә спорт мәктәпләреннән катнаштылар. Иң кечкенә ярышучыларга 5 яшь, алар пони атларында чыгыш ясады. Ярыш нәтиҗәләре буенча Ярчаллы спорт мәктәбеннән килгән Җайдак 3нче урынны алды. Актүбә ат спорты мәктәбендә тәрбияләнүче Адель Халиуллин 2нче урында, Пашутлы 1нче урын Әлмәт ат спорты мәктәбеннән Ләйлә Абдуллинага бирелде. Ул Татарстан Республикасы Дәүләт Думасы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев кулыннан Татнефтьнең җәйге кубогын алды. 18 июльдә иртәнге 3-тә быелгы Петрауның абсолют батыры билгеле булды. Көрәш ярышы Мамадыш районының Жюри авылында Тырлау аланында республиканың 22-нче Петрау көрәшен мәдәнияте бәйрәмендә узды. Җиңүчеләрне Мамадыш районы башлыгы Анатолий Иванов бүләкләде. Абсолют батыр Әлмәт командасы көрәшчесе Радик Салахов булды. Ул 100 килограммнан югары авырлыкта җиңде. Абсолют батырлар тәкә белән бүләкләнде. Һәр авырлыктагы җиңүчегә шулай ук акчалата бүләк бирелде. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларны алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Ленар Курбанов сезнең белән сау булашабыз.